Тынлык. Дуслар, шапарт. Бүген Тын океан турында сөйләшәбез. 1520 елда дөнья тирәли сәяхәт иткәндә бөтен океан тыныч була. Шуңа Фернан Магеллан аны Тын океан дип атый. Ә чынлыкта ул планета океаннары арасында иң тынгысызы һәм куркынычы. Тын океанда еш кына тропик давыллар, тайфуннар була. Елның салкын вакытларында давыллар котыра. Ул дөньядагы иң зур океан. Төньяк Боз, Атлантик, Һинд океаннары белән чиктәш. Аның уртача тирәнлеге 3984 метр. Ә иң тирән урыны Мариана күлегендә урнашкан 10994 метр. Океан суларында көрән су исемнәр киң таралган. Аларның озынлыгы 200 метрга кадәр җитә. Экваториаль зонасында гаять зур 2 капкачлы тридакны моллюска яши. Аның кабырчыгының озынлыгы 2 метр, ә авырлыгы 300 килограмм. Моллюскның гомер озынлыгы 200 елга якын. Галимнәр әлегә кадәр Тын океан төбен тикшерә һәм яңадан яңа ачышлар ясый. Без дә аларга кушылыйк.